Рәсәйдә университеттар югары белемдең яңа стандартына күсә. Үзгәртеп кору 2030 елга тиклем исәпләнгән яңа система быелга абитуриентларга кагылырмы? Кабул итү кампанияның яңалыктарын инде ошо хакта һөйләшәбез. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикасы фән һәм югары белем буенча Дәүләт комитеты рәисе урынбасары Азат Фәттахов. Һаумыгыз. Азат Адифович, шулай итеп, вуздар система көтелгәнсә хәзер үзебезнең системага күсә башлай. Бу нимәне аңлата? Бакалавриат тамам бетте дигәнде аңлатамы бу хәзер? Бакалавриат бөтәде бәйтә булмый әле. Әлеге проектта 17 генә югары уку йорты катнаша Рәсәй буенча. Безнең югары уку йортлары республикала әле катнашмый ул системала. Әзерлек формасы гына бара һәм ошо нәйдә күсүдә инде югары уку йорты 3 уровеньда була. Беренче уровеньда шул ук бакалавриат формасы кала. Ул инде еллар буенча 4-6 елга киләсәк специалитет формасы да буласак инде анда инде профессиональ белем бирелсәк күбрәк һәм теге именно нигә производство нигә предприятиеләрнең нәе буенча талабы буенча специалист әзерләнә инде. Икенче уровеньда магистратура аналогы дип әйтеп китәргә була инде. Анда инде уку карала 1 елдан 3 елга тиклем. Ол уку формасында инде специалистка теге күбрәк управление һәм исследовательский компетенциялар бирелә, тирәнрәк укытыла инде. Һәм 3нче уровень ул аспирантура, докторантуралар кала инде. Әлбәттә, әйтеп киткәндә инде бу теге элекеге специалитет ней формасының более прогрессив формасы булып чыга инде. Хәзерге көнне инде ул теге хәзерге үзгәрешләр башланды техник специалистлардан. Әлбәттә, бакалаврны күбрәк производствога килгәндә инде аңлап беткермиләр. Теге югары белемле специалистмы, юкмы? Һәм менә ошо яңалыктар инде нигә теге специалистларны инде әйбәтрәк кенә сыгару түгел, предприятиеләргә профессионал итештереп сыгару иткерү карашала. Шулай итеп, быелга был Башкортстан вуздарына кагылмай тора бу яңалыктар. Әлегә пилот рәвешендә 17 университет гына Россия буенча катнаша. Ни өчен кирәген ошонда үзгәртеп карау? Бугасы эшләгән система. Бакалавр системасы баллонская системага бик күп критика бирелде бит инде. Әлбәттә, теге күбрәк техник, инженер специалистларны юкка сыгару дигән кешеләр дә булды инде. Ул яктан аның инде файдасы да бар. Теге мобильность, академическая мобильностьны бигрәк яңартырга кирәк булды бит инде ул. Һәм шул ук яктан инде теге күбрәк инде производстводан иде икенче сораулар килеп чыкты. Техник, адаптация, импортозамещение, үзебезнең технологическое лидерство кирәклек буенча инде үзебезнең стандартлар хәзер индерелә. Һәм бына 20 июньдән республикала шулай кабул итү кампания старт алды. Әгәр улай булгас, бына ошо быелгы кампанияның яңалыктарына кагылып китәйек. Нимә үзгәрде быел? Быел инде үзгәрде укуга керүнең формасы. Хәзерге инде элекке елларны инде абитуриентлар университетның сайтларында, үзләренең системаларында заявление бирә алалар. Хәзер ул система кыскартылды. Бүгенге көнне инде абитуриент өс формада гына бирә ала заявление. Ул университетка приемный комиссиясына килеп, заявлениене биреп калдырып, һәм икенче формасы инде госуслугида биреп поступи онлайн дигән платформада, һәм өченче заказной хат белән җибәреп инде. Платформалар бөтенләй теге элеккеге булган нәйләр кыскартылды. Һәм икенчедә инде үзгәртелде целевой форма нигә. Хәзер целевой форма заказ һәм абитуриентның теләкләре инде бөтенесе дә Рәсәйдә эшләү, работа в России дигән платформада килеп чыга. Анда инде квота бирелгән 10%, абитуриентлар урыннарны карап, заявка биреп, конкурсны үтеп, целевой приемда катнашалар. Буны абитуриентлар үзләре карый. Үзләре карыйлар. Ул платформа асык һәм кагаз рәвешендә түгел, әлегә бөтен асыклык конкурсная основа күрсәтелгән анда да. Но ниләргә килгәндә инде
бәйләргә килгәндә, бүгенге көндә инде республиканың югары уку йортларына безнең 17424 бюджет урыны асылган һәм 1700 инде аның сомасы буенча теге университетларның эшләп килгән колледжларга һәм калганы 15 меңнән артыгы ул югары белем уку йортларына керә торган специальностьта иң күбе инде 7 меңләгәне аның Өфе фән университетына берилгән, 4 меңлек сомасы берилгән нефть университетына һәм 2 меңләгәннән дә артмаган ниләр берилгән медик университетына, педагогия университетына һәм аграр университетына. Калган университетларның инде баксу ни аңардан кәмрәк. Бuna 17 мең бюджет урыны тинеге белүемсә, сама менән шул сама ук 11 класслар кулдарына аттестат ала. Әмма бунан тыш тагыла колледжларда, техникумдарда тамамлаучылар да бар бит әле. Кемдер теләй төләүле уку, коммерция бүлегендә укырга. Уларга быел нимә турында белергә кирәк? Коммерция хактарын бәяләрен әйтеп киттеләр инде. Бу елны беренчедән хаклар артты. Менә сәнгать институтын китерделәр, шуның стоматология факультеты мед университетыныкы килә инде 300дән артты бәясе дип язып чыктылар инде. Ул теге кисә группада эшләгәс, индивидуальный эш таркалгас, андый специалистлар кыйммәт була инде. Чөнки теге массовый аудиторный эш түгел, именно творческий подходта һәм стоматологиядә бәлки группаларда гына эшләрләрне преподавательләр. Һәм форма түләүле укуның формасына килгәндә инде бу елны кыскарту булды. Иктисад, юриспруденция, менеджмент направлениеларына инде. Әмма техник юнәлешләр буенча түгел. Юк, техник эшләре буенча түгел, но техник эшләре буенча инде нефтегазовый дел электе, кайсы бер инженер популяр направлениелар туры электе. Менә лимитирование дигән форма керелде. Вуз теге самасыз ала алмый. Нинди лимитлар куелган, түләүлегә дә шул лимитларга гына нәйтеп инде абитуриентларны алалар. Элекке инде лимитирование юк инде. Бу менә лимитирование теге конкурсына түләүле специалистларга да арттырыр дип уйлыйбыз инде. Буна бюджет урындары, коммерция урындары турында әйттек, әмма быел тагы шундый яңалык булды бит әле. Бердәм дәүләт имтиханы буенча уртаса балл кимәлен күтәрде университетлар. Буна бу ни өчен кирәгене? Сифат арттымы әле укучылардан? Ул елдан-ел университетлар арттырырга тырышалар. Кайсандыр инде егенең башлавында гына университетлар теге 60 балдан башлаганнары инде бер фән буенча инде үз фәнне кушып үскә бүлгәндә инде 60 балдан да хәзер инде күбрәк университетларыбыз республиканың югары уку йортлары карыйлар инде 70тән дә кәм бюджетка алмаска. Елдан-ел ул балны карыйлар һәм күбәйтергә тырышалар. Әлбәттә ул университетларның мониторинг эффективностендә катнаша һәм университетлар елдан-ел ул динамиканы арттыра башларга тиешләр. Һәм егенең баллары университетның рейтингын определяйт. Күбрәк теге рейтингларда инде шул ук үз миссия университетларның рейтингында уртанча балл еге бүтән абитуриентларның катнаша университетны санауда. Һәм менә шул бүтән рейтингларны, бүтән мониторингларны университетларга яхшы күрсәтергә средний балл егене инде елдан-ел абитуриентка күбәйтә баралар әкренләп. Сифат талабы димәк булды шунда рейтингты күтәрү өчен. Инде колледжларда һәм техникумдарда тамамлаучыларга килгәндә, уларда да бит яңалыклар көтә бу. Аларда да яңалыклар көтә. Бу елны теге правила прием правилалары үзгәрде. Аларның инде хәзер профильный специалистларга гына кирип китә алалар. Теге университетларда имтихан биреп профильный специалистлар булмаса, юристка кирип китә ала инде, технический специалистларга профильный специалистка кирергә тели икән, колледж бетереп, ул еге бирергә тиеш бу елдан башлап. Еге биреп, кенә кирип китә ала инде икенче
Бердәм дәүләт имтиханын башкалар белән бер тиң тапшырырга тиештер, әгәр дә профильдә үзгәртә, димәк. Касанга тиклем тапшырырга һуң документларны? Беләбез, 25-нә тиклем ул дәвам итә кабул итү комиссиясы, ниндидер нескәлектәре бар бит инде. Түләүле приемга августка тиклем үк әле дәвам ителә инде, бюджетный урыннарга инде 25 июльгә тиклем һәм ошо нидән списоклар, конкурсный позициялар уже университетларда басыла башлый. Һәм бу елгы инде тыныслык көне кирелгән беренче тапкыр инде. Ул тыныслык көнендә инде абитуриент илгәр елларны инде кайсы бер менә соңгы көнне университетларның кайда үткәнен белеп, заявление белән тиякка биякка икеләнеп торганда андый вакытлар бар иде. Хәзер инде менә ошо көндә, тыныслык көндә абитуриент үзенең заявлениесен ала алмый. Һәм университетлар конкурсный позицияларны санап, карап, абитуриентны инде баллары буенча, имтиханнары буенча проект приказа зачислениягә индерә алалар. Бында инде сынапта тыныслык хакларга кирәк килеп сыга, шулаймы? Гомумән алганда, һуңгы елларда күп кенә университет укытучылары шуны билдәләй. Беренче ел элек, әгәр безнең Башкортстан абитуриентлары калаларга, төбәктәргә күпләп агылса, хәзер күбрәк үзебезнең университетларда хайлай диләр. Дыйм алганда, буны Рәсәй кимәлендә һәм күрше-тирә төбәктәр кимәлендә Башкортстан вузларының кимәле урыны нинди? Күтәрелә, университетларыбыз рейтингта бигебет күтәреләләр, университетыбыз рейтинг Тремиси университеты да катнаша. Приоритет программасы бик приборный базасын университетларның яңалай. Һәм менә салынып килгән кампус инде ул киләсәк абитуриентларга бик зур торлак кына түгел, индустриаль, прибор, лабораторный база мөмкинлекләре бирәсәк. Һәм Башкортстанда инде уку шартлары янәш төбәкләргә караганда күбрәк арта. Монда инде бөтен университетларның кушылма синергиясы зур асышларга ия булыр дип уйлап калабыз. Һәм бүгенге көндә инде республикабызда укырга абитуриентларны өндәп, уңышлар теләп, менә шундый теләкләрдә калырга булыр иде. Зур рәхмәт сезгә, сынапта абитуриентларыбызга һәм вузларыбызга уңышлар теләйбез. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Республикаһы фән һәм югары белем буенча дәүләт комитеты рәисе урынбасары Азат Фәттахов мәйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.